Азнакайда иҗтимагый совет лагерьларына йөреп чыкты. Уку елы да тәмамланды. Димәк, районыбызда балалар лагерьлары чоры башланды дигән сүз бу. Җәйге вакытта төрледән-төрле лагерьлар эшләп килә. Ял итү, сәламәтләндерү, спорт, хезмәт лагерьлары. Ел сайын районның иҗтимагый советы аларның эшчәнлеген тикшерә. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсидинов белән берлектә иҗтимагый контроль, Тымытык, Олы Сукаеш, Чалпы, Азнакай шәһәренең 6нчы мәктәпләре, Азнакай санаторийсы, Солнышко лагерьларында балаларга тудырылган шартларның барлык таләпләргә туры килүен килмәвен, нормаларның саклануын карадылар, балаларның фикерләрен тыңладылар. Какое-то созвездие на самом деле? Написано вот. Это какой-то, обычно. Исәнмесез, минем исемем Диана. Мин укыйм Чалпы мәктәбендә, күчәм 8нче класска. Бу лагерь атала Веселая Орлята. Безгә монда бик нык ошый. Безне монда бик тәмле ашаталар. Без төрле экскурсияларга йөрибез, бассейнга, киноларга йөрибез. Безгә монда бик нык ошый. Здравствуйте, меня зовут Камила, мне 14 лет. Я приезжаю в этот лагерь уже не первый раз, и он мне очень сильно нравится. Я сама живу в Азнакаево, и приезжаю я сюда уже 4-й раз, и мне здесь очень нравятся все мероприятия, дискотеки, мне нравится, как здесь кормят, нравятся вожатые, то, что они все позитивные, добрые, с ними весело. И 3 отряда, это очень хорошо. То, что у нас не очень много в лагере, и то, что все дружные, позитивные. Вот. У нас в отряде 28 человек. Да, мы первый отряд, самый старший. Да, самый старший. Минем исемем Эльвина, минем фамилиям Гараева, мин 7нче мәктәптә укыйм, 3-не бетердем, 3нче отрядта мин. Лагерь Солнышкода бик яхшы, тәмле ашаталар. Яңа дусларны таптым. Мин 2нче тапкыр монда киләм. Для нас важно, чтобы было настроение детей отличное, чтобы они нашли себе друзей, расспрашиваем их о том, как им живется. И, в принципе, если судить по настроению, все отлично, и они хорошо отдыхают. Это нас радует. Значит, нәрсә эшлибез? Поменяйтесь вы сами. Здравствуй. До свидания. Наш отряд! Веселая Орлята! Сегодня Орлята! а завтра Орлы! нам весело вместе, мы очень дружны! Sizin deviziniz var mı? Eğer sizinle Наш девиз «Мы сияем ярче всех». Название команды? Наше имя «Звезды». Песню запевай просто, мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знают движение силы. Быйылгы уку йылында юнәлеш буенча лагерь эшли. Оздоровительный лагерь инде. Асы безнең Салат күпер, Радуга исемле һәм инде трудовой лагерь активисты. Безнең инде шушы лагерьларга, оздоровительный лагерьларга безнең менә гаиләдә эскеремле балалар, семьяда эскеремле балалар йөргән, шулай ук СВОда хезмәт иткән җегетләр безнең 3 бала безнең менә шушы трудовой оздоровительный лагерьга йөри инде. Балай безнең бөтен план буенча уздырыла. Менә шушы нинди планнар без үзебезгә йөкләдек, барысында үтәп барабыз. Безнең төп направление менә Орлята Россия программасы буенча эшне дәвам итү иде. Без аны узган уку елында шушы уку елы башында башладык, һәм инде лагерьда дәвам итәбез шушы Орлята Россия направлениесе. План буенча бик күп төрле чаралар үткәрелә. Инде көндәлек менә безнең
үткәргән мероприятиялар буенча инде видеолар, шулай ук алар барсы да безнең видеолар ясалар, алар барсы да безнең менә мәктәп сайтында, ВКонтакте группасында куелып барыла инде. Көндәлек эшкә көндә йомпак ясалар, фильм формасында һәм инде төрле флешмоб формасында инде. Шушында эшләр алып барабыз. Болай план буенча инде безнең кайдан инде Узнакай шәһәренә инде җирләргә без барырга тиеш. Без инде автобусларга заявка биреп, шушы юнәлешләр буенча балаларны барсында үз вакытында йөртәбез. Балалар бик ошый лагерендә, бит ашау да ошый һәм инде барлык безнең экскурсиялар була ошо инде. Мәктәп бездә быел 153 бала белем һәм тәрбия алды. 1нче классны 6 бала тәмамлый һәм инде 9нчы классны 16 бала тәмамлый. Безнең инде узган уку елында 10нчы класста 4 бала укыса, киләсе елга инде безнең менә шушы 16 баладан 6 бала 10нчы класска калыр дип өметләнәбез. Но инде 16 бала бик әз, конечно. Без инде шушының өстендә ата-аналар эшләп дәвам итәбез. Күбрәк баланы 10нчы класска калдыру өстендә инде. Без яшьтән 15 яшькә хәтле бала йөри безнең лагерьларда инде. Безнең оздоровительдә 30 бала булса, трудовыйда 15 бала йөри. Семейка! Династия Саков! Наш девиз! Если в Саков ты придешь, большое счастье ты найдешь, любовь и верность обретешь. Наш ритм! Шаги вперед! Вторая семейка здесь. Наша семейка! Лена! Наш девиз! Лена, Лена, Лена! Построится лучшее лето! Наш ритм 3-4! Эй, 52! Третья семейка здесь. Наша семейка. Семейка Адамс! Наш девиз. Вместе правый цвет, развороченный нет! Наш ритм 3-4. Первый. Мы действуем на А нервы, почему на нервы? потому что мы первые! Второй. Наш отряд вот такой, Почему он такой? потому что мы второй! Третий. Мы классные! А почему вы дети? Потому что мы есть! Я, ты, он, она. Вместе целая страна, вместе дружная семья! Слове мы. 100 000 я, большеглазых озорных, черных и ярких, глупых и веселых, в городах веселых! Флешмоб. Маленький, большой, быстрый. Видишь, слезы в небе засыпают, знают нам послания простые. Знаешь, какие они бывают, маленькие и большие. А мы с тобой у окна сегодня, мешая смотрим на линии тишины. А праздники приходят и уходят, маленькие и большие. А мы с тобой никогда не расстанемся, друзьями навсегда останемся. Всегда во времена любые, маленькие и большие. Небо будет над нами кружиться, мы будем радостями делиться, с тобой делиться душами своими, маленькими и большими. Держится загадки в небе синие, ты знаешь, что медведицы не злые. Какие они на небе видел, маленькие и большие.